Хәерле көн. Сезне Кабат татарча онлайн мәктәбебездә күрүемә шатмын. Бүген без сезнең белән бөек шәхесләребез турында сөйләшербез. Экранга игътибар белән карагыз әле. Бу кем? Әйе, бик дөрес. Бу Шиһабетдин Мәрҗани. Мәшһүр татар мәгърифәтчесе, фәлсәфәче, тарихчы, дин галиме, педагог, этнограф, көнчыгыш халыклары белгече. Укучылар, безнең гимназиябез әлеге данлыклы шәхеснең исемен йөртә. Кем соң ул? Шиһабетдин Мәрҗани. Аны күп кырлы шәхес итеп ача торган кызыклы фактларга тукталып китик. Беренчесе, сез Шиһабетдин Мәрҗаниның тулы исемен беләсезме? Кемнәр белми, игътибар белән мине тыңлый. Шиһабетдин бине Баһауддин бине Сөбхан бине Габделкарим бине Габделтәвваб бине Габделгани бине Габделкуддус бине Ядәш бине Ядкәр бине Гомәр. Икенчесе, хәзерге дәрес тәнәфес системасында үз мәдрәсәсендә Мәрҗани кертә. Өченчесе, Мәрҗани үз гомерендә 30дан артык гыйльми әсәр яза. Шулар арасыннан 13 айрым китап булып басыла. Татар телендә язылган бердән-бер китабы Мустафа әл-Әхбар фи әхвали Казан вә Болгар. 4нче факт. Мәрҗани хаҗи. Шиһабетдин Мәрҗанинең 1879-1880 елларда Истанбул аркылы Гарәбстанга хаҗга баруы билгеле. Аның бу сәфәрдә күргән кичергәннәре Рихләтел Мәрҗани, Мәрҗани сәяхәте исеме белән Ризаэтдин Фәрхретдин тарафыннан бастырып та чыгарыла. 5нче факт. Укучылар, сез бу урамны таныдыгызмы? Бу Шиһабетдин Мәрҗани исемен йөртә торган урам. Ул иске татар бистәсенә урнашкан. Әлеге урамга Шиһабетдин Мәрҗани һәйкәле дә куелды. Бистәдә Екатерина II рөхсәте белән салынган беренче таш мәчет бар. Ул да Шиһабетдин Мәрҗани исемен йөртә. Озак еллар Мәрҗани аның имамы да булып торган. Бусы Каюм Насрый урамында Мәрҗани яшәгән йорт. Гимназия безне Шиһабетдин Мәрҗани белән бәйләгән фактларны карап китик. Һәр ел сайын гимназиядә республика күләм Мәрҗани исемендәге яшүсмерләр фәнни-гамәли конференциясе үткәрелә. Бик матур, бай эчтәлекле музей эшли. Һәр ел федерация күләмендә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге татарча көрәш уздырыла. Мәрҗани үзе дә көрәшче булган. Укучылар, Шиһабетдин Мәрҗани турында сез шактый гына кызыклы мәгълүматлар белдегез. Аңлаганыбызча, бер кеше үзендә бик күп сыйфатлар берләштерә ала икән. Шушындый шәхесләрдән үрнәк алып яшик дигән теләкләр белән мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр